Шулай да менә парул кауыша, ничектер беренче мәртәбә очраша. Сезнең менә шул кауышу һәм очрашу тарихын сөйләп китсәгез иде. Без инде Лия белән таныштык, миңа 25 яшь иде ул вакытта. Лияга 14 яшь иде. Лия минем өчен һәрвакыт ул шундый бәләкәй кыз иде инде. Безнең әти-әниләр электән үк яшьтән ук инде аралашып бергә үскәннәр диергә була. Димәк, сез Беренче очрашу Чаллы Сабантуйда булды. Димәк, сез икегез дә шалыныкылар. Без шалыныкылар. Әйе, менә монда да әйе. Алар инде күп еллар төрле сәхнәдә чыгышлар ясап, шулай аралашып яшәдек. Әмма инде мин Эмиратка күчеп киткәч, Лия белән безнең ничектер аралар өзелде. 5 ел буе без Отписался. аралашмадык. Шуңа күрә инде мин хәтта социаль челтәрләрдә дә күрмәдем, белмәдем диергә була. Кызганычка каршы 2019 елда бу тормыштан минем әтием китеп барды. Мин Эмираттан кайткач аны җирләдем дә, кире китеп Дубайга. Шуннан инде мин Кыргына кайткач, Лия миңа социаль челтәрләрдә язды. Ул хәлләрең ничек дип, ничектер инде шулай мине Шулай аралашып китте яңадан. аралашу кыска булды анда, чөнки миңа китергә кирәк иде. Без Лияга Узак история на самом деле. Кыскасын әйтегез. Мин аңа Шулай да әйттем, беренче адымны кем ясады? Менә. Мин, получается. Шулай булып чыга Лия инде. язды да, мин кызганычка каршы күрешә алмыйбыз дип, инде уже Эмиратка китергә вакыт җитте. Төннә машинаны автомойкага кертеп юып, төнге 2дә мин китергә тиешем Эмиратка. 2дә бер автомойкага кердем, анда Шират иде, икенчесенә кердем, берсе дә юк, кереп туктадым. Бермәнне шунда ук Лия үзенең машинасында килеп керде. Безнең белән менә теге күрешә алмыйбыз дип Бәхетле әйткәндә, очрашу. безнән үзе шулай Аллаһ Тәгалә безне бәйләде. Шуннан аралаша башладык инде. Афәрин, димәк, җәмәгать машиналарыгызны ешрак юрга йөрегез.